Xayrlı kech, hürmetli cemaat. Исәннәрмесез һәммәгез. Менә кемдер әйтер, бик хәерле дә түгел, салкын, буран дип. Безне әйтәсем килә, менә шәһәрдә торган кеше нинди һава яман, һава торышы яман ди, нинди авырлык, нинди катлаулы тормыш дип бераз уйлап куядыр бәлки. Менә безнең ата-бабаларыбыз яшәгән җир, мәсәлән, мин әле авылымны уйлап карадым да, Оренбур өлкәсендә, тап менә Казакстан шигендә урнашкан авылыбыз, элек шик булмаган инде, ул хатта Урал дигән губернияга кирип торган авылыбыз, бик зур сәүдә шунда булган. Ник сәүдә шунда булган дисәгез, ул күршедә һәммәсе казачи теге станицалар булган, шуңа күрә анда инде сәүдәгәрлек булмаган инде алай. Безнең авыл 1880 елны шул теге оештырганнар, сөйләп чыкты ничә тапкыр, кабатларга да була. Рәсәйнең үзәк губернияларыннан Тула, Полтава, төрле яклардан килгән халык һәм татарлар. Инде татар инде сәүдә, кайда сәүдә булган инде татар булмаса инде шуны. Менә шуны әйтәсе килә, бездә ул вакытта менә инде юллар яман. Хәзер дә әле менә юлы мактап булмый, чөнки әйтәсем килә, менә бер юлы менә шушында мин теге урманлыкта утырган чакта искә төшереп сөйләгәнем, Үзбекстаннан бер апабыз килде кунакка, район үзәгеннән абый маны машина белән алып киләдер авылга, 60 чакрым юл юк юнле. Ул әйтәдер, бер 10 елдан, 20 елдан килсәм, монда инде асфальт булыр дип. Ул күз алдына китереп торган инде апа, ни Гәүһәр апа рөхшат булсын. Мин аның кишлагларына барып торганым, аларда үзгәрешләр. Хәзер инде үзгәрешләр юк, булса да яман якка инде, үрчәтмеше с обратным знаком, со знаком минус. Ул вакытта мине гел ничектер нәрсә инде бераз аптырап та каладыр менә. Ничектер сокланып китәдер. Анда мәсәлән әби, Мәрвәр әби безнең рөхшат булсын, мунчасын күрсәтәдер, газ белән йылталар алар, табигый газ белән, мәсәлән, урамларында асфальт, шунда йортына каршы торган урнашкан стадион, без анда йөгерәдер, физкультура, спорт белән, футбол белән шөгыльләнәдер. Лимонад цехы булган бездә район үзәгендәге авыл, мәсәлән, 60 чакрым бездән лимонад цехы шунда булганына карамастан, елына бер тапкыр Сабантуйга гына тик безгә лимонад китерәләр, мороженый цех дигән анда бар, хатта ул авылда кишлакта Пятилетка дип атыйлар аны, Галабинск районы. Бездә кыш көнне бер тапкыр китерәләр, кибеткә салкын көнне мороженыйны, чөнки аларны бәлки шул суыткычлар да булмагандыр, шуны тиз алып килеп сатып, суык көн алып киләләр. 60 чакрым бездән шул мороженыйны ясыйлар. Күрдегезме, җәмәгать, ничек тордык без шунда инде. Хатта анда кышлакта шуны хатта бәрендә җитештерәләр. Инде шуны тыңлап караганнар да, үзбәк кардәшләребез инде ачуланып язганнар, хәзер килә танымасын дигәннәр. Бездә бик үзгәреш яман якка бик көчле дип язганнар. Бәлки туганнар чакырса, бәлки барып чыгырмын. Элемтәгә кергәнем, әле бәлки алар әзер түгелдер кунакка чакырган. Таджикстанда хатта танышлар, татар да, урысы да бар, анда бүтән милләт вәкилләре дә бар. Ярым Кырым татар, һәммәсе чакыралар. Кил кунакка дип 8 елны барган. Шуны җәмәгать әйтәсем килә. Бездә авылда ушу вакытта менә кыш көнне абыйларыбыз киләдер, Одессадан хатта, кайдан тагы
туганнар киләдер, бигрәк тә абыйларым Одессада өчәве институт бетерделәр, анда тамамлады. Икәү шунда калды, бер сәгатьтә әйткәнем, милицияда зур бер җитәкче булып эшләде ничә ел дәверендә, 90 елларда. Шул ни департамент нәрсә инде, җәмгыять нәрсә инде биза. Мин менә шул ачуым килә үземә, кайсы вакытта шул сөйләгәндә сүз югала, а соңдан килеп чыга ул көтмәгәндә. Департамент общественной безопасности инде шунда дип аталган шунда. Шул мәсәлән, әни мәрхүм сизгән кебекме, бер ике көн калгандамы әйтәдер, балам кит, ничек балаларына сагынып көтеп алмаган булса да, алган булса да, или ничек инде, ничек сагынмаса да аларны, ничек күбрәк күрәсе килсә дә аны карамастан, ул мәсәлән, әни һәр чакта куып җибәрәдер. Чөнки ни һава торышы бозылып китер, балам, тизрәк кит, буран чыгып китер, буран, бездә бураннар шундый көчле, әле Пушкинда язып чыгарган, Оренбур ягына килеп, бәлки буранга да элеккәндер әзрәк. Чөнки ул Россиянең бүтән губернияларда андый күреш булмагандыр, бездә бик көчле бураннар. Шунда буранда бернәрсә булып китмәсен дип, шуңа күрә тырышадыр тизрәк котылырга кунакларыннан. Ул кунак буранда калса, әни инде бигрәк тә борчыладыр. Чөнки 3 көн буран буладыр бездә, Оренбур өлкәсенең көньягында. Шуңа күрә хатта алар апрель айында да булган, әле казак халкында бар 5 кунак дигән, алар шул теге 5 кунак апрельдә аларда чәчәк атып инде кояш пешереп яткан чакта 5 кунак юлга җыйналганнар, җиңел киенгәннәр, юлга чыгып киткәч кенә шундый буран башланган, беренче көн узган. Шуңа күрә алар 5 апрельдән башлап, әллә 15, әллә 25 апрельгә кадәрме 5 кунак дип сакланырга кушалар, юлга чыкмаска кушалар. Менә безнең туганнар инде, татарлар һәммәсе шуна килеп, шул якларга килеп урнашты. Ул электән килгән җәмәгать, татар халкының язмышы. Татар халкының язмышы аларны бүтән илнең төбәкләренә патша тик таратып кына торган. Ул әле ничек катлаулы шартларда яшәмәсә дә, мен шуны урыс телендә камил беләм, менә ул татарча белмим, дөресме юкмы әйткәнем. Ничек булмаса да шул алар шундый күрсәткәннәр инде батырлыгын, үзенең татарлар батырлыгын күрсәткәннәр. Төрле табигатның төрле үршәйтмеше сюрпризларга карамастан, салкынмы, җилме, корылыкмы, яңгырсызлыкмы, нинди булса да шунда түзеп яшәгәннәр алар. Хатта теге бу инде Сибир татарларының анда айрым сөйләргә була. Алар хатта теге урак вакытында иссе булганмы, нәрсәме шунда инде алар уразада тотканнар, хатта 1-2-3 сәгать төнне ни барысы тукланып, су ичеп, көн буена авыр эшләгәннәр, авыл хуҗалык эшләрендә. Шунда да зарланмаганнар. Менә Оренбур өлкәсенә килгән татарлар, сез әйтегез, менә кем милләте безгә каршы, шул мәсьәлә әйтегез. Беләсезме сез, бер җирне татар халкында елап сөйләгәннәр, мәсәлән, безне шушындый җирләргә дип булган. Ул тегетә ни нәрсәләр хәзер әйтәм. Әллүки дигән Габдулла Тукайн шигырында Әллүки дигән моннан машина килеп чыга, моннан килеп чыга. Һәр кайсы тик юл бир дип әллә килеп кутырыналар. Шуңа күрә мин сүзләрне бутап та бетерәм кайсы чакта, гафу итегез. Вот. Бер җирнең мин белмим, менә миндә хәзер китаплар бар, татар җырлары, хатта минем Мишар җырлары, Крашнер җырлары бар миндә, китаплар төрле. Бер җырны да күрмим анда
инде шулай елап жырлағаннары. Айтпайм инде милләтін, бізде казачи деп айтылар, шул казаклар, инде орысша казаки. Ол біздің мәселен Оренбур өлкәсе, Төстүбә, Илецкая защита деп аталған. Төстүбә, яғни татарша. Шунда бірсі елап бірші жыр екен, шунда бар екен. Ол шуны тек шиғыр рәушінде мен оқып шықтым аны. Ненде міне яққа келдік, мұнда табиғат яман. Ол елешкен анда түрлі яқларда, Кубань, шундай жылы яқта шунда тұрып аларды. Мұнда мәжбүри көшіргеш, алар енді аптырап елардай болып, шул жырлар жырлап жүргенлер. Біздің халқыбыз бүтін нәрсені түзген, шул міне сұқланырға бола, шул міне біз бит міне қазіргі инде назлы, яғни изнеженные назлы. Қыш күнні мәселен, ұшы шәһәрдә кіші ери, міне жиін, салқын деп, нәрсе деп, ауыл далада кім анда ярдәм ете? Анда келіп орнашалар. Ол вақытта мәселен электричество деген нәрсе сөзі де жоқ. Радио деген жоқ. Тағы газетлер ме, журналлар ме, телевизор деген, интернет бір нәрсе жоқ. Әне мәрхүм айтадыр әлі. Ол бұрынғы заманда да болмаған еді әлі. Шунда да шыра яғып тұрадыр. Ерте білән әне мәрхүм сөндірадыр, лампочканы көзіні бұзады. Шөнки ол менен иқтибар еттім. Міне кім қазір ұшы отқа үйренген, отты енді тігі не долгоиграющий лампочкалар, мәселен шулардан от оппақ алар, нектір тігі іліккігі лампочка иліча, шоның қадырын білмейлер. Әттігісі мен айтканем бір электрик қаме айтам, бірсін сарысын, бірсін ағын мен қазіргі лампочкаларыны қолданғанем, көзім ауырта башлады бірге қолданғаш. Ол айты. Ол де іліккігі лампа де, накаливание де, лампочкалар. Аларны спектр де, құяшны қына де, яқын де, шуна көрек көзін ауырттырмы де. Шунда да біздің ата-аналар айтадыр, әне мәрхүм шыра білен, бір шыра яғып, шын білен китаплар, китап оқығанын енді әти оқығандар, шәл бәйлейдірек, тағы нәрсе де, шулай де көредірек. Сіз де ұшы лампочканы, еміш лампочкасыз яшай алмайсыз деп зарланадыр, шул айтасым келе. Шул шыра яғып, дәл татарда айтымда шыққан бейт, күн көрмәген, күн көрсе, күнді шыра яғырды. Шул шықлы шыра енді лучины деп ойлаймын енді мен, кім енді білсәні, дұрыс енді мағынасын мені ясса да ғайыпләп тұрмасын енді. Шөнки мен аны қызықсынып қарап та тұрмадым, татар мәктеплерінде оқымадым. Абыйларыбыз бірәс апабыз татар мәктебінде оқып қалған, бізге болмады. Бізді хатта ата-ана болмаса, біз аны да білмәсек, татар тілін шул әйтімдер арқасында. Шунда біздің ата-бабаларыбыз ауырлықларға қарамышы, ауырлықлардан қорқмышы, қыш күнні суықта ішләп, әти әлі мен yazғанем комментарийда мәнәсә деп. Әлі видеода да айттым, хатта айттым, ремонт тігі МТС, ол нешіктір межколхозныймы, нәрсәмі, тракторный станция, шунда салқында қоллары қатып, әлі мен автоматқа суға барғанда, хатта кеше қоллар қатты, бармақлар қатты, ауыл шул суықта, қыш күнні де, колхозның, МТС'нің тігі тракторларын түзәттік, яғни ремонт ясадық де. Шунда қолларынан қалдым де, аяқларынан қалдым де, айырылдым де. Қолларыма шынасын әне мәрхүм де, енді неше тапқыр салды де, 80 сүлік сөйледім енді мен. Аяққа 200 де шылай тіріліп кеттім де көрсәтәдір. Әбей бізден сүлік салып, шылай давала берген. Енді неше ел дәуірінде, дистелер мен бала шақта да біздің здравпункт деген мақтаған болалар, советский здравоохранение. Жәмәғат мен сізге айтасым келе, туған ауылыбызда енді здравпунктанда бара бір кіші зарланып, бір жерім ауырта, ол хаттаны алаларда біздің әнеге жіберелер. Нелер, доктор түгіл, доктор деп атылар енді фельдшерларын ауылда. Алар бір нәрсе қолларына келмейдір.
нәрсә инде? Шунда тора ни хәтле кеше фельдшер. Ничә кешегә безнең, мәсәлән, авылда 1,5 меңгә якын кешеме? Шунда 1-2 фельдшерме? Инде югары белемле докторлар да булмады. Хатта әти-әни әйтәләр, күп беләләр алар докторлар ди, күп беләләр докторга. Кешедән дә зирәк бераз көлемсерәп әйтәләр, бер нәрсәсе авыртса, докторга чабалар. Менә мин ул теге борынгы замандагы, бурын замандагы теге ничек инде фәлсәфи белән шөгыльләнгән адәмләрне укып караган идем. Алар иң яхшы дару дигән, хәрәкәтләнергә кирәк шул менә ди, физкультура ди, шунда ди иң яхшы дару ди. Шуңа күрә менә күп аңламый. Алар хәзер инде әйтәләр, менә докторлармы, кемдер инде белгечләр инде. Хатта ял иткәндә дә ди, артыгын ял итмәскә кирәк, йоклаганда артыгын ди, нормасын белергә кирәк, ризыкында нормасын. Шуңа күрә кеше кайсы вакытта ялкауланса, шул ширлегә әйләнә. Безнең ата-бабаларыбыз ул вакытта ялкауланып тормаган, көн сайын эш, утын, су, мәсәлән, тагы нәрсә, будайны нидә апарып тегермәнгә иләп кайталар. Көннән кичкә хәтле эш. Мин сезгә әйтәсем килә. Әни мәрхүм әйтәдер, балаларына көн күрсәтмәде. Шуңа күрә тырым-тыракай таралып беттеләр ди. Хак сүзләр ул әнинеке. Чөнки әти безне иртә белән уятып, йокларга бирмидер, иртә белән уятып, тур дип эш кушаладыр. Бәрәңгене утарга, пешән алып кайтырга, далага барып чавып шунда пешән, утын кисергә, тизәк анда теге сарайдагы нине тирисне кизәк итеп кисергә, киптерергә. Инде теге сылыйлар, өйләрне сылыйлар, сыйламый, сылый, мазыт теге. Хәзер инде ул пластик модага кирде. Хатта без район үзәгенә барсаң, анда өйләрне пластик ябыштырып куйган, эшләрендә тышкан тишеп бетергәндер. Менә шул теге землянка дип, мазанкамы, нәрсәме, җәй булса, шунда аяк белән басып, балчыкны, шуны авыр теге ниләр, бодейка нәрсәме күтәреп, нигә баскычтан менеп, хатта түбәгә, анда мәрхүм әни безне сылап ятадыр, сылап булай, ул теге әби кебек ширләгән кешендә май белән авырттырып, туңмай димме, юк туңмай, койрыкмай, казакның пародасы бар, парода инде шундый, тукымы бар, сарыкны шундый, туңмай, койрыкмай, шуны белән кайнар итеп сылыйдыр, давалыйдыр кешеләрне, ул шул массаж итеп аякка бастырадыр. Бу балчыкны сылыйдыр. Урышып та куядыр, ник шуны шундый бадья авырны күтәреп киләсең дип, урыша, өлкәнәйгәч, билең авыртыр, бөтен җиңә авыртыр. Әле бер вакытта мин бер егет белән бәхәсләшеп, ягъни спорлашып, 6 чиләк суны ташыдым, 200 метрга колонкадан. Аның киянтәсен тоттым, үземнең киянтәмне тоттым һәм 2 чиләк кулларыма алдым. Шулай өйгә кайттым. Әни мәрхүм мине инде бер киянтә 2 чиләк тагып, кулларымда 2 чиләк, 4 чиләкне күрсә, бик ачуланадыр. Анда инде шул авылда батырлык күрсәтү, ул инде шул теге ярыш буладыр, бер уйласаң, үзеңне күрсәтергә. Мин андый теге нәрсә дип, урамда бер татар ханымы слабый дип мазаклап әйтә, шуның шикелле татар теленә шулай әйтә бит. Урыс телен бездә слабый дип. Слабый инде, чөнки татарча шулай дөрес була әйтү. Слабый дип уйламасыннар дип. Шундый урысча әйтмеш, жилистый. Кишле үсәдерик, шәһәргә качадырык. Шәһәрдә әле әти мәрхүм әйтсә, сез ялкауга өйрәнгәнсез, ялкау дип. Шәһәрдә йөрисең, мәсәлән, университеттан кайтып киләсең, тулай торакка, анда урамда кар күриләр. Мин аны уйлыйм, әйтәм, менә бу тотам да инде көрәген бир әле, бушлай эшләп ташлыйм. Авылда иртәдән кичкә хәтле хәрәкәтләнәләр.
физик эш белән шөгыльләнәләр. Ә шәһәрдә көн буена я хәзер машинага утырып әйдәп йөриләр, я нәрсә. Шуны уйлап торам. Шәһәрдә шуңа ширлибез ди. Авыл кешеләргә ширләргә вакыт та калмый. Инде алар инде авылга кайттым, аларга да вакыт кала ширләргә. Чөнки алар хәзер сыерны савас килмиләр, ташлаталар да кыш көнне теге гулевой дип шул көтүгә җибәрәләр. Сөтне кибеттән алалар. Ул инде элек СССР чорында бер теге фантастический повесть диләрме шул, мәсәлән, язып ташла. Авылда һәммәсе кибеттән сөт, катык, кефир, каймак, бит нәрсәне ала дисәң, алар көлерләр. Нинди синең ди шиксез фантазияң дип. Шулай дип әйтер. Бәлки. Булай юк инде. Һәр әйтәсем килә. Хәзер инде эштә калмады авылда кешеләргә. Шуңа күрә авылда эш булмагач китеп баралар. Элек кеше мал тотып, бераз мал тотып, итен сатып, акча ясыйдыр. Ни май ясап, майны сатып, хәзер кызганычка каршы бөтен нәрсә түләүле, ризык ни малга бөтен нәрсә корм кыйбат. Шуңа күрә кешеләрнең мөмкинлекләре ничектер тарайды, инде азайды. Шуңа күрә алар кемдер әзрәк эшли, кемдер пенсия алып, авыллар битеп бара. Бу инде бик шундый күңелсез күренеш. Шунда да әйтәс килә, авылдагы яшәгән кешеләргә аларга бераз һәркайсына медаль бирсәң дә булар. Тырышып алар шунда тормашып иртән кичкә хәтле эшләп йөргән кешеләргә. Чөнки андый кешеләр бик сирәк эшли хәзерге заманда, җәмәгать. Менә нәрсәдән башлап киттем? Халкыбыз хакында. Менә безнең электән эшчән булган, ул хатта Татарстаннан безнең авылга килгәннәр 56 елны килгәннәр алар. Татарстаннан керәшеннәр дә, мусулманнар да. Шунасын инде 61 елны аларны әти мәрхүм әйтәдер, алар килеп ди. Аларга инде шартларда торырга тудырмадылар. Шу уйлап торам, чагыштырып, әгәр дә инде алар безнең землянка, хатта икенче гаилә керәдер торган землянкага, шул ике гаилә бер землянкада торды. Инде шундый шартларга риза булып торгач, инде нинди авыр шартларда алар Татарстанда яшәгән инде. Нинди авыр хәл булган аларга тормышы. Чөнки алар, мен сөйләгәнем, аларга бер сыердан артык рөхсәт бирмәгәннәр тотырга, атны тотырга рөхсәт бирмәгәннәр. 3 сарык, мәсәлән, 10 тавык. Миңа ханымнар әйтәләр, монда безне сельсоветна килсәләр ди, тикшерергә ди, без балачак әтияни кушады, сарыкның бәтиен шунда нигә мунчага яшерергә ди. Менә күрдегез, нинди монда мыскыллаганнар халыкны. Кеше үзенә ризык китерәм дип мал тота, аны да тыеп торганнар менә. Бездә ирек анда. Шуңа күрә алар килеп иреккә шатланып, Татарстаннан килгән татарлар бераз эшләп, кумарланып эшләп, шуңдан инде бара-бара безнең халык бик кумарланмыйча эшли. Шунда да яши икән, бераз урлаша. Алар да шуны күзәтеп тордылар да, бик артык кумарланып эшләми башладылар. Чөнки булай да яшәп була икән дип. Менә шулай. Мен нәрсә әйтәс килә, татар халкы, күрдегезме, нинди авырлык хәлдә яшәп килеп, әле туган ягыннан аларны ничектер сөргәннәр. Алар шуны карамастан килеп, яңа җирдә урнашып, шунда үз телендә сөйләшеп, әле алар, мәсәлән, килен алырга кирәк, алар мондагы керәшенме, я мусулманмы, алар бер кайчанда шушындагы керәшен халкы, ул урысны бер алмыйдыр, дин бер булса да, мусулман инде анда да алмыйдыр, алар Татарстанга барып, шуны алып кайталар. Әле бер вакытта сөйләгән, безнең хезмәт, ягъни труд буенча укытучы көлемсерәп, ул гел теге әйтмим инде, фамилиясе Ога бетә, ул гел шулай мазакларга яратадыр, баралар ди Татарстанга, әле теге караңгы сарайдагы бер сарыкны тотып алган шикелле, карамыйча күзне йомып шул шикелле барып алып кайталар. Мин вакытта инде яшәдем, укучы мәктәптә, мин вакытта исемә килмәде әйтергә. Ул сезнеке монда эшләрдә башы бузылып, теләсә кемгә өйләнәләр, инде теге авырлыкка узгач. Бездә Татарстанда алар барып, инде туганнары теләсә кемне бит киңәш бирмиләр. Менә моны ал дип, менә бу кыз йөрми, үзен эшчән дип күреп тора. Авылда иң яхшы
характеристик ауылда берелер. Келе ауыл туғандарын ауылына қонаққа біраз алар анарға не келдің, міне келін іздеп, қыз іздеп, міне фәләннің қызы яқшы деп мақтап әйтелер. Қайсы яқшы, қайсы яғы яман, ол туғанлары инде яман кеңеш бермейдір инде. Шуңа көрә алар шул сөзін тыңлап үйленішіп анау кетелер, тігілер біздің ауылға келіп көбісі келді. Инде біраз алар соңырақ келгенлері кетіп қалдылар Татарстанға, ілік келгенлер біздің ауылда туған мәселен, алар инде біздің ауылда туғаны бигрәк алар кетесі келмеші, нешік ауыр шарт болмаса да, қазір яшилер хамма қазіргі заманға қаділі ішләп берейлер. Кімдір инде бала шақта келген, алар тігі нәрсе дейлер әлі, ине епшіклі тігінде мұнда я Татарстанға, я біздің ауылға, Татарстанға, біздің ауылға өзлеріне тігі әне мәрхум болса көтіне орын таба алмайды. Шын шекілі енді қатырақ айтқан, жұмшағырақ айтсақ, орын таба алмайлар өзлеріне. Шынки тігінде туған яғы мәселен мұнда еміш иелешкен, әмі Татарстан туған яғы. Мұнда біздің ауыл мәселен иелешкен жері, әмі анда енді бітіп бара біт нәрсе тұрмыш аурайып қатлаулы тұрмыш енді. Шына көре алар яши алмышы бұрылып Татарстанға баралар. Екі ортада үйрейлерін шулай енді бір ойласаңалар. Жәмәғат шын білен тамамлайсың келе. Кімдір ашуланы башлар, бик көп тігі сөйлей көп сөйлей деп, уақытым жоқ деп, шына көре қызықсынсағыз, бәлки давам етірбіз. Мен енді шул теманы, түп теманы негізінде айтасы келе. Халқыбыз білен ғұрланырға керек, сұқланырға керек. Ненде ауырлыққа шынды қарамастан олар қоя болса да, хатта барып, хатта Чукоткадан да әлі 3% татар яшейкен хаман тағы қай иллерде, түрлі түбәклерде шунда да барасың. Міне журналист боларақ командировка бір қайшанда татар хақында яман сөзлер ешітмейсің. Тырыш халық дейлер, хатта Тажикистанда татар ханымлары деялар, яскынны меңа Худжан шәһәрінде әйтелері, яскынны ең бірінші татар ханымлары кеде анда де яшілша өстіріп де, теплицада кетіріп саталар, бек тырыш деп, шуңа көрә бик көп таджик аларны ғайлә түзерге шақырғанлар, ғайлә түзгәнлер шулар білен, хатта шул татар халқының абыройы шунда юғары болғанына көрә, хатта мен әлі анда бар менің Сабантуй деген, Сабантуйдан видеолар әлі тігі анда телевидение түшірді. Мәселен, первый Сабантуй Худжанди деген анда бір малай ярышта, спорт ярышында Сабантуйда қатнашқаш, менде татар қаны бар деп ғұрланып сөйлей. Шынки анда ол сәбәбі не? Сәбәбі шул татар халқы анда өзінің милләтінің yüzіне қызыл кетіртмәген, тырышқан, татар халқы тырышып, ішләп, аларны хүрмәт яулап алған. Шундағы түп халықтан, шуңа көрә андағы балаларда бір қашанды жеркәнмей, ұялмай, мен татар қаны бар деп, алар ғұрурланып сөйлейлер, менің қанымда татар қаны бар деп. Шуңа көрә әйтесің келе. Her şakta da mine ayttım енді біздің Александр Иванович Куприн ғұрланған татар қаны бар деп, кімні ал қайшандыралар, ғұрланып сөйлегенлер. Менімше ол біздің бик зор шундай потенциал татар халқымызда келе. Шуны сақларға керек. Өстірге керек. Her şakta da ұнытмасқа өзіңнің шығышың. Милләтіңнен ұялмасқа керек. Әлі шундай дүнияда танылған әдемлер енді ғұрланып, мен татар деп, менде татар қаны бар деп тұрғаш енді алар. Хатта әлі тігі Гаврилов майорыны сөйлегенлер хақмы, юқмы білмейм, қызғанышқа қаршы телевидение шақырғанлар. Шынасын енді әйткәнлер енді бірсі алып барушы. Міне шулай енді шын мен милләтін біләс енді шул милләтінің солдатлары өзлерін тұта деп бұл әйткәнде жоқ, мен татар деп әйткәнде. Шынки ол яш шағында мұсылман полкында соғышып, мұсылман полкында ішінде составында деп әйтелер енді міне. Шунда граждан соғышында қатнашып, мұсылманлар білән, татарлар мұсылман білән бірге кірәшін малайы шулай тәрбиеленген, шуға көрә күрәшін болса да ғұрланы берген ол, мен татар деп. Шынасы енді шондай көрдіңіз ме?
батырлық енді герой нәрсе геройство шунаға батырлыққа ие болған Советлар Союзының. Мына шуны айтасық келе. Тілесәгіз давам етірбіз, бәлки тағы фикірлер бар индалар, но мен білем, сіз қазір енді кімдір уақыты тыңларға да жетмес. Шуна көре мен тамамлап қоясым келе. Әгәр дә сізні қызықсындырса, бәлки давам етірбіз. Хаммагызга рахмет, ихтибар үшін. Исән сау тұрыңыз, оңышылар сізге. Шатланып яшәгіз, ғұрланып яшәгіз, тырышып яшәгіз. Тырышқан дей, әне мәрхәмет әдірі, тырышқан дей, ташқа дей, шүй қаққан дей. Шуны айтасыз келе, ол гіл, тырышқан кішіге, ол бүтін оңышыларға, бәхітке ие бола. Әйінді зарланып қына отырсаң, болмай. Сау болыңыз.